Өй белән йорт арасында нинди айырма бар? Нинди агачтан өйләрне салмаганнар? Ни өчен татарлар бер кайчанда өй янына кайын утыртмыйлар? Коллекциялар җыючы Гөлшат Нагайбәкова белән очрашуга килгәннәр бу сорауларга җавап таба алды. Бер кайчанда кайыннан салмаганнар йортларны. Кайын белән кулланмаганнар, чөнки кайынны сагыш китерә торган агач дип уйлаганнар. Татар авылларында кайында утыртмаганнар. Кайчандыр сырхауларга дәва бирүче табиб Гөлшат ханым Нагайбәкова бүген шәһәребезнең сәнгать үрнәкләрен җыючылар арасында танылып килә. 5 яшендә чүплектә борынгы түшкә кадагыч таба ул. Нәкъ шул вакыт күңелендә милләтебезнең борынгы сәнгать үрнәкләренә кызыксыну уяна да инде. Очрашуга килүчеләр татар өйләрен салуда нинди традицияләр ятканын белде. Татар өйләренең бизәлешләренә Гөлшат Нагайбәкова аеруча тукталып китте. Үз җыентыкларында булган күп санлы үрнәкләр белән таныштырды. Очрашу узган шәһәребезнең яшәү сәнгате искусство жить мәдәни агарту үзәгенә 10 еллап вакыт булса да, күптән түгел алар үз йортлы булдылар. Шул вакыт içендә мәйданчык чын фикердәшләр, дуслар клубына әйләнгән. Айслу Әхмәтшина проектның мөлаем хуҗабикәсе баштан ук шул турыда хыяллана. Искиткеч публикабызның без барысын да яратабыз. Хәзерге моментта Аллага шөкер төрле яшьтәге кешеләр йөри башлады. Мәсәлән, иң башлап җибәргәндә генә әле ул вакытта ничектер 40 яшь, 50 яшьлек кешеләр иде. Хәзер инде бүтән төрле яшьтәге кешеләр кызыксына башладылар безнең очрашулар белән. Чөнки безнең менә девиз дип әйтим инде. Безнең девиз ниндидер авыр әйберләр турында җиңел итеп сөйләргә. Шуңа күрә кешеләр бик кызыксынып менә йөриләр безнең лекцияларга. Әдәбият, сәнгать эшлеклеләре белән төрле очрашулар, музыкаль кичәләр, фәлсәфи сөйләшүләр, биредә узган һәр чара кызыксыну уята. Илһамланып, үзебезнең тарихны яратучы кешеләр кызганычка каршылар бик әз. Булса да алар кешеләр белән уртаклашырга әзер түгел. Менә Гөлшат апа ул үзенең белемнәрен киләчәккә, безгә, киләчәк буыннарга бик рәхәтләнеп бүлешә. Мәсәлән, без музейларга барып, әйберләрне карый гына алабыз. Гөлшат апаның очрашуларына килеп, без аларны киеп, тотып карый алабыз. Аның энергетикасын тыя алабыз. Һәм яңа калса ул күбрәк отышлырак. Чөнки без үзебезнең тарихны онытмаска, киресенчә күбрәк күтәрергә, хөрмәт итәргә һәм киләчәк буыннарга бирергә тиешбез. Татарлар өй салганда элек-электән төрле традицияләргә нигезләнгәннәр. Бүгенге көндә күбесе онытылып та беткән. Гөлшат ханым шуларны җентекләп җыя, кадерләп саклый. Алар арасында өй бизәге булган кашага да бар. Кашагалар төрле формаларда булганнар, алар шигелгән дә булганнар, тукылган да булганнар. Аларны кровать өстеннән, түшәм белән дивар тотылыш җиренә урнаштырганнар. Менә булар, менә бу борынгы 20 гасырның башында ясалган, тукылган кашага. Монсы да шулай. Шулай тәрәзә өстеннән баралар, матча өстенә элеп куела. Алар һәрбер татар йортында булган. Алар үзләренең ничек әйтим инде, хатын-кызның бөтен кул эше матурлыгын күрсәтә торган әйбер булган. Кычкырып тора торган кызыл гарус төсле җипләр белән тастымал, сөлгеләр, чаршаулар чиккәннәр, мишалларын махсус чигелгән чаршау белән каплый торган булганнар. Татарларның кул эшләренә оста булулары киң таралган була. 1924 елда Парижда узган халыкара күргәзмә экспонатлары арасында кулдан чигелеп ясалган татар сөлгеләре дә була. Берәүләр бу борынгы әйберләрдә иске һәм кирәксез чүп-чар гына күрсә, икенчеләре өчен исә бу тарих безнең бабаларыбыздан калган истәлек, милләтебезнең генетик кодын саклап килүче мирас.